Елны әйбәт, начар бетермәдек сезнең белән. Молодцы, рәхмәт, куйган хезмәтегез өчен, терлекчеләргә җиткерегез кайткач. Ну, тормыш үз урынында гына тормый, алга таба тагы да зуррак максатлар куеп, 2021 елны тагы да әйбәтрәк бетерергә язсын иде. Ну, җыл-җылга туры килми анысы. Без бит сезнең белән авыл хуҗалыгында беренче ел гына эшләмәйбез инде. Шуңа күрә әйтеп булмый, 21 елның ничек киләсен. Ну, барыбер инде унынчы ел кебек үк начар килмәсә, барыбер безнең өчен иң авыр ел унынчы ел булганы бит инде, хәтерләйсез. Шуңа күрә ничек булса да без аңа барыбер әзерләнергә тиеш инде. Хәзер инде төп эшебез терлекчелектә булса, икенче барыбер язгы кыр эшләренә әзерлек, ашламалар туплау, техникалар буенча күбегезнең икмәк белән, ни белән мөмкинлек булган, может, Нәфис, син схемаларны биргәнсеңдер бит инде, шуңа күрә карап бетерегез. Ел саен мондый ел да килмәскә мөмкин. Техникалар буенча карап бетерергә кирәк, язгы кыр эшләренә безгә әзерлекне карарга кирәк. Иң мөһиме инде барыбер ни, терлекчелекне безгә алып барырга кирәк и бары динамикада барырга кирәк. Без сезнең белән килешүләр иттек, төзедек. Быел безнең җиде хуҗалык үтәгән, әйме? Җиде хуҗалык үтәгән, кызлар, җегетләр. Кемнәр үтәгән, һәрберсенә берәр Нива дидем мин. Без обязательно Куячакбыз үзебездән. Шулай булгач, 2021 нче елда күбрәк хуҗалыклар килешүне үтәрлек булсын инде. Бигрәк тә терлекчелек буенча. Шәхси секторга тоже сөйләшкәнчә, мин әйттем бит, алдагы сигез хуҗалыкка йөзәр мең премия. Ансын тоже счетта тапшырган. Да, шулай бит сөйләштек бит инде. Безнең килешү бар бит, хуҗалык, ә, авыл башлыклары белән. 14, 14 критерий буенчамы? По-моему, менә шул сигезенә йөзәр меңнән, бусы үзегезгә. Алсак өчен түгел, авыл башлыклары үзегезгә лично булса премия. Шуңа күрә әйбәт эшләгез. Шуңа күрә әзерләнегез, бусы буенча да счетта тапшырып китәм.